2020 елның 25 декабрында Шинниклар проспектында урнашкан уникаль уку һәм аралашу үзәге заман шәһәрдәшләребез өчен үзенең ишекләрен ачты. Күп функцияле һәм уңайлы заллар, һәр укучыга иң кызыклы, актуаль китаплар һәм журналлар сайлап алу мөмкинлеге бирә торган ачык фонд. Үзәк 8 тематик бүлмәдән тора. Әдәби кафе, кунак бүлмәсе. Биредә ретро музыка тыңларга, яңа газета журналлар белән танышырга мөмкин. Күп функцияле зал. Монда очрашулар, эшлекле киңәшмәләр һәм бәйгеләр уза. Тармак әдәбияты залы. Идея иҗат бүлмәсе. Биредә кызыклы һәм мавыктыргыч осталык дәресләре оештырыла. Ял почмагы, уен бүлмәсе. Бу балаларның үзәктә иң яраткан урыны, чөнки монда бар да алар өчен эшләнгән. Интеллект зал үзенең уеннары белән күбрәк яшүсмерләрне җәлеп итә. Матур әдәбият залы. Нәкъ менә бу залда бөек язучылар дөньясына чумарга мөмкин. Медиа киңлек. Биредә үзәккә килүчеләр компьютерда эшләй, Wi-Fi куллана ала. Үзәкнең эшләү формасы башка филиаллардан аерылып тора. Биредә эш Семья программасы буенча алып барыла. Бу программа үз иченә 7 проектны ала. Иң кызыклы проектларның берсе булган Татру проекты кысаларында татар телендә төрле чаралар, танылган язучылар, эстрада һәм театр артистлары белән очрашулар, туры эфирлар уза. Оки-доки проекты формаль булмаган аралашу аша инглиз, гарәп һәм башка чит телләрне үзләштерергә ярдәм итә. В ожидании чуда проекты кысаларында булачак яшь әниләрне оста белгеч белән берлектә сабыйлары тууга әзерләү өстендә эш алып барыла. Перезагрузка F5 проекты өлкән буын кешеләренә компьютер һәм гаджетларда эшләү серләрен ачарга булыша. Мелодикламация Сила слова проекты сөйләм телен үстерә, дөрес һәм матур итеп аралашырга өйрәтә. Арткүп иҗади студиясе проекты кысаларында балалар үз куллары белән искиткеч эшләмәләр ясый. Brainbook проекты интеллектуаль уеннар аша яшүсмерләрнең белемен арттыра. Үзәкнең эше һәр вакыт китап белән бәйле һәм аның төп бурычы булып китапка мәхәббәт уяту, китап укуны популярлаштыру тора. Чөнки китап иң акыллы киңәшчеләрнең берсе. Китап кешеләргә үсәргә һәм халыкның аңын баетырга мөмкинлек бирә.